Симәк егеті Данил Госмановны солдат хезмәтенә 1987 елның майында Әлмәт төзүчеләр техникумында укып йөргән җиреннән алалар. Сүлектә япь-яшь егетләрнең гомерен үзгән, аналарны төн йокысыз калдырган, армия яше җиткәннәрнең тынычлыгын алган Әфган утының көчәйгән еллары. Эшелонга төяп, көчле сак астында Үзбәкстанның Термез шәһәренә алып китәләр аларны. Данилны 3-нче артиллерия батареясының 3-нче взводына, үз йөрүчле артиллерия установкасына көйләүче итеп билгелиләр. Хәрби өйрәнүләр 5 айга сузыла. Әфганстанга без 1987 елның 4 ноябрендә минем үземә шарга туры килде. Кандагар шәһәренә. Әлбәттә инде безгә әйттеләр, Кандагарга часыз дип инде. Курку хисе һәрбер кешедә бар инде. Ул курку хисе булмаган кеше юк бу дөньяда. Башта инде килеп төшкәч кызулыкка куркыныч булды. Кызу, искитмәле кызу, без инде суга, ничектер суга интектик дияргә кирәк. Су инде ул Афганстан җирендә алтынга тиң, анда бер стакан су белән инде без тапсак, ул безгә бик кадерле иде, эчә торган су. Афганстанның көньяк өлешендәге Регистан чүлендә хәрби ноктага урнаштыралар солдатларны. Илнең кырыс климатына бик авырлык белән ияләшә солдатлар. Дошман белән беренче бәрелеш бүгенгедәй күз алдында Данилның. Минем иң беренче бәрелеш 4 декабрь көнне булды. Безнең Кишлак ягыннан 3 ишәк чыккан иде. Менә шул 3 ишәк аркасында микән инде, аның аркасында да түгел микән, безгә шул абиттансың дип әйтергә кирәк, бик нык көчле обстрел булды инде. Беренче бәрелеш. Шуннан да без бында кая кер тишек таба алмыйсың, кайда снарядның кайда төшәсен белмисең бит әле. Үзеңне инде гел югалту хисе кичердек без анда. Яшь солдаттар күбәйек без анда. Монда инде карт солдатлар безне я үскә авалар, я ыргытып бәрәләр, төрле җиргә кирип кач дип кычкыралар инде, ложись, русча инде, төрлечә. Ничектә булса, әле безгә бит әле аның өстенә аларга каршы атарга да кирәк. Бу үзебездә көч табып, ушка килеп, без инде аларга җавап кайтардык һәм аларны юк иттек. Әкренләп көтмәгәндә башланган һөҗүмнәргә дә өйрәнә солдатлар. Данил Госмановның расчеты батареяда атна сайын оештырылган ярышларда гел беренчелекне ала. Җитезлек тә бар, физик әзерлекләре дә яхшы, бер атуда сильна да юк итәләр. Шул сәбәпле аларның расчетыннан 2 егетне башка батареяга алалар. 5 кеше урынына 3 генә калсалар да сынатмыйлар. Союздан килгән колонналарны аеруча куркыныч урыннардан Кандагарга кадәр озату буенча хәрби операцияләрне дә уңышлы башкаралар. Авырлыкларга түзәргә өйрәнсәләр дә, хәрби дусларының күз алларында һәлак булуы гына җанны тетрәндерә. 30 елдан соң да ул югалтулар түзәлмәс яра булып, гел яңарып тора. Иптәшләрне күргә туры килде инде. Үз кулым белән тоткан булды, һәлак булган үземнең менә Новосибирский егете, безнең бер операция вакытында һәлак булды, әйме. Ул инде хәзер генә бик кызганыч. Ул үзеңнең бергә хезмәт иткән иптәшеңне югалту, аннан да авыр юк инде. Шуннан да ул хәзер генә күз алдыма килә. Әти-әнисен борчымас өчен Данил Афганстанда булуын башта әйтми. Хатларында Монголияда хезмәт итәм дип яза. Буны сиздерәм. Аның офисына вакар бик ойнар я. Вакар. Мәйтәм калай. Сакун сиздерәм. Авыр булдымы анда бар беләккән ишеткәч? Хәбәрләр килеп тора. Бүленнәр иштелеп тора, сөйләп торалар. Аны 5 ай мыя шунда дип җырдым инде мин. Монголияда дип. Әйтмәйләр, җадмыйлар. Эшкә кит барам, Данил Афганда икән диләр. Юк, мин әйтәм, нишләп Афганда булсын, Монголияда бит ул димен. Шулай иттереп икәләнеп җырый торгач, бер 3-4 айлар үткәннән соң кыз Данилга хат язды. Апайым син кайда? Әни борчылада борчыла. Кеше, 'Шулай дип әйтә, булай дип әйтә. Син кайдасың?' дип.
Шулай иттереп, шул Афганда булып чыкты. Аны ишеткәч икенче тапкыр йөрәк җангандыр инде. Аны инде икенчеләндем инде. Үзем генә белдем ягадан. Данил Госманов хезмәт иткән 3-нче артиллерия батареясы Афганистаннан 1989 елның 15 февралендә чыгарыла. Хезмәт сораган Тамбовта тутырып 24 майда туган авылына кайтып керә егет. 2 ел буе тыныч йокы күрмәгән, ут йотып яшәүдән авыруга дучар булган әти-әнисе улларының исән-сау кайтуы сөенеченнән нишләргә белми. Кич шәк пешерергә әзерләнәдек, бер маш автобус килеп туктады. Да бер кеше тәрәдә кага. Әнә дә пашыгалы ди. Шуннан чыксам Данил кайткан, кочаклап алыштык, кочаклаштык. Аннан шәй куяйм әле дип кирип киттем. Бабай кагалды тышта. Мен шул көйе аудым. Бу минем уш бетте. Менә бала буларак әти-әнигә нинди ул Данил? Барыбызга да әйбәт, Аллага шөкер. Балаларымның берсе дә хурларлык түгел, Аллага шөкер. Киленнәрем дә, балаларым да, оныкларым да вакыйгага тиреп җитмәле. Тормыш дәвам итә. Егет Әлмәттә техникум тәмамлап, колхозда газ буенча җаваплы хезмәткәр булып эшли башлый. 30 елга якын шушы хезмәттә афганчы якташыбыз. 2016 елда аны районның хәрби хәрәкәт ветераннары иҗтимагый оешмасы җитәкчесе итеп билгелиләр. Локаль конфликтлар ветераннары белән тыгыз элемтә урнаштыра ул. Алар белән төрле чаралар оештыралар. Афганистанда һәлак булган райондашларыбызның туып үскән йортларына истәлек такталары куюда башлап йөриләр. Истәлек такталары куеп йөри башлаганнан соң, шы кабат шушы халәткә кайта башладык. Шушы тормыш белән яши башладык, афганчы тормышлары белән. Бу әлбәттә инде һәрбер тактаны куйган вакытта да безнең һәрберебезнең күңел тула. Иптәшләребез бит инде һаман да аларга куябыз. Чиктер моңсу барбыр. Тыныч тормышка кирип китүе җиңел булдымы? Ничек булды? Әзмә күпме тыныч тормышка кирип китү авыррак булды инде чыннан да. Башта йокысызлыклар, төшкә керүләр. Аннан соң тора бара үз хәленә кайтасың инде. Вакыт үткән саен йөрәк сөйлә бит инде, яралар онтыла. Афганчылар белән бик аралашып тора инде ул. Һәр вакытта искә төшереп тора, бергә аралаша, бергә армиядә булган ниләр белән, иптәшләре белән карточкадан, видеодан аралашып торалар, интернеттан. Вакыйгаларны барсын да сөйләп бетерәлми, күңеле тула инде ул, ул сразу күңеле тула торган кеше инде ул, йомшак. Артыгын сөйләй алмый ул барбыр. Наклы иштәге булган наклы әйберләрне. Әйе, 3 дистә ел вакыт үтсә дә, хатирәләр белән яши афганчы. Үткәннәрне барлый, сугышчан дусларын табып, алар белән элемтәне өзми. Үзебезнең взводта мин бер үзем татарлардан идем. Безнең анда бар иде Ульяновский малае, земляк дип миңа йөртте ул. Миннән ярты ел алда хезмәт иткән ел. Ул миңа бик нык булышты. Земляк дип бер кемгә дә мине обижать иттермәде, саклады, яклады. Мин аңа бик зур рәхмәтле. Ул бүгенге көндә Кагалым шәһәрендә яши, без аның белән интернеттан аралашабыз. Әле минем хезмәттәшем Оренбургтан бар. Без аның белән һәр вакытта элемтәдә. Ул миңа кунакка килде, мин аңа кунакка бардым. Шулай итеп, без иң беренче очрашуны Мөслимдә күрештек. 23 елдан соң инде biz кочаклашып, афганнарча ул хисләрне афган солдаты үзе генә белә инде. Актив тормыш позициясе белән яшәүче, вакыйгаларның үзәгендә кайнаучы Данил гаиләсендә дә һәр яклап үрнәк. Хәләле Зөлфия белән 2 кыз, 1 малай үстерәләр. Балаларын кичкенәдән үзешчән сәнгатькә тартканнар. Балалар өчен инде ул тырыша, кайда булса да алып бара, кайда дисәләр дә әйбәт укысыннар өчен. Менә малайна 6 ел инде музыкальныйда йөртте. Хәбилеге кызны ниндидер белем алсын өчен һаманда тормышта төрле вакыт була бит инде ул. Алсын өчен тырышып йөри инде. Вакыты бармы, юкмы,
ничек булса да. Безнең әти бик теләмчән, ул мине армияга физик яклапларда өйрәтә. Бик тырышып мине 7 ел үзенең вакытларын куеп мине музыка мәктәбенә өйрәтте. Шу музыка мәктәбенә өйрәткәндә үземә бик күп уңышлар яуладым инде. Конкурсларга йөрдек, анда да йөртте. Госмановларның гаилә ансамбле авылда һәм районда үткән концертларда еш чыгыш ясый. Симәк мәдәният йортын җитәкләүче Динар өчен дә олы таяныч икән абыйсы. Мен мәдәният өлкәсендә эшли башлагач инде ул миңа нык терәк булды. Һәр вакытта да бәйрәмнәр оештыра башлаганда иң беренче аңа әйтә торган идем. Абый шулай эшләп карасак, булай эшләп карасак дип, яра, икебез бергә шунда эшләрбез әле дип. Инде менә хәзер аның балалары инде, әйтсәк тә булаларның балалары инде музыканы укып менә баянчыда ул миңа бик яхшы терәк. Бәйрәмнәр үткәргәндә кызы, олы кызы җырга, биюгә бик оста. Абыйның үзенә шагандыр инде, абый безнең бик оста бию тоже. Җырлый да. Инде генә кичкенә кызлары Зәринә тоже менә музыкаль школада укып йөри. Сада миңа бер терәк булып тора. Үземнең иптәшләремне Әфганстаннан чыгарылуга 30 ел тулу белән чын күңелдән тәбрик итәм. Сәламәт булсыннар, кайгы хәсрәт күрмәсеннәр, семьялары да бәхет, шатлык булсын, балаларыбыз сау-сәламәт булсыннар. Без күргән сугышларны аларга күрергә язмасын иде.